Бүтін Россия татар туған яқны өйрәнүчеләрнең форумының нәтиҗәләре билгеле булды. Бу хакта Бүтән дөнья татар конгрессында узган матбугат очрашуында игълан ителде. Нәтиҗәләр белән Алия Галиуллина танышып кайтты. Пермь крайы, Свердловск һәм Чиләбе өлкәләрендә узган сәфәрләр бик уңышлы булган. Шул исәптән конференция эшендә төбәкләрдәге татар оешмалары вәкилләре, төбәк тарихын өйрәнүче милләттәшләребез онлайн форматта да кушылган. Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin ismi de bir koyangıra, Tatarstan'ın ismi bütün kişi rahmet etti. Biz kübrek halk bilan işledik, jirde, yakın halka. Biz jirli mında bulgan tübeklerini hem tarihçilerini 100'e yakın kişinin rotatsiya jiyip yürüdük. Maksus her konferansiya 140-150 kişi buldu bizden. Şunun için bir zor netice çünkü biz her kitapta çıkarabız, hem bizim valda türlü proyektler var. Төбәк форумына нәтиҗә ясау истабар язучылар, журналистлар, артистлар һәм җәмәгать эшлеклеләре катнашында узды. Әлеге форумны уздыру тарихи туган якны өйрәнү хәрәкәтенең, музей эшенең активлашуы, татар халкының мәдәни мирасын өйрәнү һәм саклау буенча эшләрне киң җәелдерү белән бәйле. Очрашу һәр төбәктә тематик конференция, түгәрәк өстәл янында сөйләшү, мәдәни программа, экскурсиялар, туган якны өйрәнү китапларын тәкъдир итү белән үрелеп бара. Һәрбер җыенның зур нәтиҗәсе буларак архив материалларына нигезләнеп, халкыбызда рухи мирасны туплаган саллы-саллы басмалар чыгарыла. Алар милли мирасыбызны мәңгеләштерүдә зур адым булып тора. Алия Галиуллина, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары.